Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Иҗаты да, батырлыгы да күңелләрдә. Для меня это всегда великий праздник, день рождения отца. Бүген герой шагыйрь Муса Җәлил тууына 115 ел. Татарстанда узган бәйрәм чараларыннан Илгиз Шәкүров. Аякка басу юллары. Икътисадны үстерү өчен ниләр тәкъдим итәләр? Министрлык коллегиясеннән Гөлнас Сайфетдинова. Әфган җирендә ятып калган солдатларны җиңү паркында искә алдылар. Безгә каршы сугыштылар инде. Ниләр барысы да тәҗрибәлеләр иде. Сугышта һәлак булган солдатлар истәлегенә һәйкәл кайчан барлыкка киләчәк? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Сез кемнәрне яратасыз? Ой, әниләрне, хатынны, балаларны. Казанда гашыклар көне ничек билгеләп үттеләр? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Исемен калсын, үзең үлсәң дә тарихларда укып ятларлык бу юлларны иҗат иткән шагыйребез Муса Җәлил туган көне бүген. Ул 115 еллык дөньяга килә. Төп бәйрәм чаралары башкалада узды. Иртәдән башлап шагыйрьнең Казан үзәгендә урнашкан һәйкәленә чәчәк салдылар. Соңрак Милли музейда Моабит дәфтәрләренең төп нөсхәсе тәкъдим ителде. Татар халкының батыр улын Мәскәү, Оренбург, Казахстанда да искә алдылар. Яраталар, беләләр һәм онытмыйлар. Тулырак Илгиз Шәкүров. Беренче май мәйданында бәйрәм мөхите. Бүген монда татар халкының бөек улы Муса Җәлилне искә алырга җыелдылар. Быел ул туган көн аеруча истәлекле. 115 ел. Советлар Союзы героен искә алырга беренчеләрдән булып президент Рөстәм Миңнеханов, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, президент аппараты җитәкчесе Әсхәт Сәфәров һәм Казан мэры Илсур Метшин килделәр. Илебез каһарманы диде Рөстәм Миңнеханов Җәлил турында. Герой не только наши, и вообще в целом герой Советского Союза. Әнә ул тимер чыбыкка чорналган булса да башын горур чигән шагыйрь. Митингта өлкәннәр дә, балалар да бар бүген. Ел сайын бу көнне әтисе һәйкәленә чәчәк салырга Җәлилнең кызы Чулпан да кайта. Прожил всего 38. Әти нибары 38 ел гына яшәп калды, әмма без сезнең белән аның 115 еллыгын билгеләп үтәбез. Мин бүген сезнең белән Казанда булуыма бик шат. Бу көн дулкынландыргыч булса да, аны көтеп алам. Әтием белән мине һәрвакыт күренмәс җепләр бәйли. Җәлил, җәлилчеләр аның бергә көрәштәш дусларын да искә алабыз. Бүген чынлап та легендар җир шарында булмаган батырлыкны кабатлаган безнең бөек шагыйребез. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Җилләр исегез, болытларны кисегез. Аның шигырьләре һәр кемгә балачактан таныш. Әсирлектә иҗат иткәннәре туган җиренә, якыннарына ярату хисләре белән сугарылган. Алар Моабит дәфтәрләрендә тупланган. Бу көнне ел саен аның төп нөсхәсен Милли музей фондыннан чыгаралар. Бу матур милли көйне Муса Җәлилнең оныгы һәм оныкчыгы башкара. Алар да Татарстанда бүген. Слезы на глазах. Моабит дәфтәрләрен алып чыкканда күземә яшь килде. Бүген безнең гаилә өчен һәрвакыт дулкынландыргыч. Барлык шигырьләрен дә беләбез, яратабыз, укыйбыз. Муса Җәлилнең 115 еллыгын Россия шәһәрләрендә дә билгеләп үттеләр. Мәскәүдә аны һәйкәле янында искә алдылар, шигырьләрен яттан укыдылар. Җәлил 1942 елда Мәскәүдән фронтка киткән. Шагыйрь истәлеген бүген илебездән читтә дә яңарттылар. Шигырьләре казах телендә яңгырый. Илне ничек сөйергә, халыкны ничек сөйергә, үзләренең эшләрен алдагы көндә дә горурланып, безнең Муса Җәлилебез бар дип көн күрәләр. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Бүген бар җирдә Җәлил рухы хөкем сөрә. Беләләр, онытмыйлар, яраталар. Менә шулай горур басып, ул Казан үзәгендә генә түгел, ә миллионлаган кеше күңелендә яши. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Динә Газалиева, Дмитрий Шилов, Таңсылу Насырова, Бауырҗан Каҗаканов, Яңа гасыр каналы. Герой шагыйрь истәлегенә багышлап, безнең иҗат төркеме аның мәктәп программасыннан ук таныш булган Кызыл ромашка шигырен укыды. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Илмаеп хәл сорашып,
күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп акчукларын. Таң сипте өсләренә хуш исле саф чыкларын. Шешкеләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрдерә. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик шуклары ак түгел, кан шикелле, кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай бер үзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, син сеңелкәй, ни үзгәрдең, нишләдең? Нидән кызыл шукларың? Нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка, төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы, атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты, 15 укчыга каршы. Шигенмәде, тик таңда яраланды кулбашы. Аның батыр ал каны тамды минем шукларга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады шулпанга. Егет китте, ә ул калды, канын саклап чыгында. Көндә аны сагынып, балкый ул таң нурында. Татарстанда бүген Муса Җәлил премиясендә тапшырдылар. Республика үсешендәге казанышлары өчен аңа Камал театры артистлары Динә һәм Илнур Закировлар, шагыйрь Булат Ибраһимов, югары технологияләр өлкәсендә эшләүче белгеч Иван Захаров, музыкант Ильяс Камалов һәм рәссам Роман Абдуллин лаек булды. Әлеге премия Татарстанда 97 елдан бирле тапшырыла. Быел 62 кеше гариза җибәргән булган. Эшләрнең күбесе музыка, иҗтимагый эшчәнлек һәм театр сәнгать өлкәсендә. Зур премия. Бик шатман безнең эшебезне күреп, шулай зурлаганнар өчен җитәкчеләргә рәхмәт беренчедән. Һәм дә инде үзебезнең творческий группага рәхмәт шушы эшне башкарганыбыз өчен. Без балалар өчен аудио җыентык эшләдек. Татар халык әкиятләрен аудио вариант итеп, флешка буларак тәкъдим иттек җәмәгатьчелеккә. Илнур безнең диктор буларак эшләсә, мин барлык музыкаль оформлениене, музыкаль бизәлешне мин эшләдем. Бик шатман, чөнки менә Җәлилнең 115 тууына 115 еллыгы уңаеннан шундый дәрәҗәле премиягә лаек булу икеләтә шатлык. Чөнки инде яшь иҗатчы, Аллага шөкер, үземә 30 яшь тулды. Шуңарга мин бик шатман 30 яшымда шу премиягә лаек була алганыма. Эшлекле мөхитне яхшырту, кече һәм урта бизнес үсешен тизләтү, җитештерелгән продукцияне читкә чыгару базарларын киңәйтү. Татарстанда икътисад үсешен тәэмин итү юлларын бүген президент катнашында узган коллегиядә барладылар. Икътисад министрлыгы узган елга нәтиҗә ясап, быелгы планнарын да билгеләде. Илкүләм проектлар һәм республика программаларын тормышка ашырып, кеше капиталын үстерү бурычы тора. Узган ел икътисадны яңа шартларда эшләргә өйрәткән. Коллективларны саклап калу, хезмәт хакы түләү өчен хөкүмәт тарафыннан соллы ярдәм күрсәтелде. Кече бизнес, зур предприятиеләргә субсидия, микрозайм, ташламалы кредитлар, гомуми ярдәм күләме 84 миллиард сумнан арта. Огромная поддержка населения, только вот детям 18 миллиардов рублей. Кроме этого, поддержка крупного бизнеса, поддержка малых и средних предприятий. Это, на самом деле, аплодисментами давай благодарим стране за это внимание, которое было оказано региону. Узган ел тулайым төбәк продукты күләме 2 триллион 447 миллиард сум була. Эшкәртү сәнәгатендә үсеш бар, ул 2%. Өстенлекле үсеш территорияләренә яңа 40 резидент килгән. Чистай һәм Менделеевск районнарында барлык эш күрсәткеч, резидентларны җәлеп итү, инвестиция һәм яңа эш урыннарын саны буенча планнар үтәлмәгән. Түбән Кама социаль-икътисади үсеш территориясендә яхшы инвестиция күрсәткече белән бер рәттән эш урыннары булдыру нәтиҗәсе буенча артта калу күзәтелә. Бүген утырышта видеолемтә аша федераль хакимият вәкилләре дә катнаша. Татарстанны башка төбәкләр өчен үрнәк итеп күрсәтәләр, тәкъдимнәр дә бар. Мин 2030 елга кадәр исәпләнгән үсеш программасына үзгәрешләр кертү яклы. Актуаль мәсьәләләрне барлап чыгу кирәк. Цифрлаштыру белән бәйле юнәлешләрне ныгытасы бар. Главная задача, которая у нас была определена стратегией 2030, валовый региональный продукт мы должны довести до 5 триллионов. Это сложная задача, но она реализуемая. Илнең икътисад министры урынбасары Андрей Иванов тәлимтәдә ул республиканы инвесторлар белән эшләү тәҗрибәсе белән бүлешергә чакыра. Татарстан инвестицияләр җәлеп итү рейтингында алдынгылар рәтендә. Предлагаем создать наш такой совместный
Федераль проектларны тормышка ашыру буенча Татарстан белән уртак штаб булдырырга тәкъдим итәм. Нинди проектлар бар, аларны гамәлгә ашыруга нәрсә комачаулый? Квартал саен нәтиҗә ясарбыз. Татарстан методологик үзәк булып торачак. Ил күләмендә үрнәк әмнә урыннарда хәл төрлечә. Шул ук сәнәгать мәйданнары эшчәнлеге кече һәм урта бизнесны үстерү буенча. В нашей экономике не только крупные предприятия, это малый и средний бизнес. И, конечно, каждый район должен муниципалитет внести свою долю. Вот у нас ряд муниципалитетов. Последние 5 лет мы не видим продвижения. Вот мне дали Арский, Апастовский, Кайбицкий, Камск-Устинский, Люлячинский. Вот руководители здесь вот мы договорились, что еженедельно мы экономические вопросы будем на ВКС рассматривать на уровне муниципалитетов. Пандемия шартларында электрон сәүдә 2 тапкырга арта. Бу юнәлешне җәелдерү максаты тора. Ил күләм проектларда актив катнашу бурычын куйды президент. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Халыкның беренче чиратта яшьләрнең экстремистлык һәм террорчылык агымына бирелүенә юл куймаска Рөстәм Миңнеханов бүгін террорчылыкка каршы комиссия утырышында шундый өстенлекле бурыч куйды. Әлеге киңәшмәдә президент, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев һәм премьер-министр Алексей Песошин катнашында узган елга нәтиҗә ясадылар һәм бу елга бурычлар да билгеләнде. 2020дә илдә террорчылык очраклары булмады, әмма социаль челтәрләрдә андый идеяләрне көчләп тагу очраклары да бар. Рөстәм Миңнеханов мәктәп, югары уку йортлары һәм предприятиеләрдә профилактика чараларын көчәйтү кирәклегенә басым ясады. Бу эш белән интернетта да актив шөгыльләнергә чакырды. Главная задача нашей работы – профилактика терроризма и, конечно же, вопросы защищенности объектов, они есть. Эту работу нам системно надо проводить, но самое главное – работа с молодежью, чтобы они не были вовлечены в эту деятельность. Бүген террорчылыкка каршы комиссия утырышы алдыннан Рөстәм Миңнеханов Минтимер Шәймиевка сугышчан туганлык бөтен Россия оешмасының мактаулы әгъзасы таныклыгын һәм күкрәк билгесен тапшырды. Дәрәҗәле исем бирү турындагы буйрыкка оешма рәисе Борис Громов кул куйган. 15 февраль ватаннан читтә хәрби бурычын үтәгән солдатларны искә алу көне, шул уңайдан Татарстан премьер-министры Алексей Песошин аларга мөрәҗәгатен юллый. Сугышчы интернационалчылар бурычларын үтәгәндә хәрби каһарманлык, һөнәри осталык һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер булуларын күрсәттеләр. Без бу кораллы бәрелешләрдә туганнарын, якыннарын, тугры дусларын югалтучыларның кайгысын уртаклашабыз. Ватаннан читтә хәрби бурычын үтәгән татарстанлыларга һәм бу истәлекле көндә нык сәламәтлек, тынычлык, бәхет, иминлек телим диде. Әфган сугышыннан әйләнеп кайтмаган солдатларны Казанның җиңү паркында искә алдылар. Тантаналы чарада хәрбиләр, хөкүмәт вәкилләре, батырларның туганнары мәңгелек ут янына чәчәкләр салды. Монда шулай хәрби интернационалчылар истәлегенә багышланган яңа аллеяны да тәкъдим иттеләр. Көн салкын булса да, монда җыелган ветераннар күңелендә дәһшәтле әфган иссесе. Рөстәм Шәйхетдинов сугышның башыннан ук шунда хезмәт иткән. Хәрбиләргә корал белән ягулык ташыган ул. Патриотическое воспитание. Дәртәгә кемгәттә кайсы балалар Афганистанда икәнен дә беләләр. Менә шуларны күзәтеп, аларга аңлатып, менә шул эшләрне эшлибез инде бездә. Ильяр Вәлиуллин Әфган җиренә 26 яшендә аяк баскан. Исән-сау калуыбыз әкияткә тиң ди командир. Афганстанда җиңел булмады инде. Яшьләр, 18 яшьлекләр барысы да. Әле бит барысы учебкадан гына өйрәнелмәгән. Андагы безгә каршы сугыштылар инде. Ниләр барысы да тәҗрибәлеләр иде. Бүген сугыш ветераннары җиңү паркында очрашты. Батырларның туганнары, тол хатыннары да шушында. Ленора Исмәгыйлованың да ире Әфганда була. Моннан берничә еллык үлеп киткән. Бу митинг ул аның өчен килә. Минем иптәшем Исмәгыйлов Тагир Асхат улы Афганистан турында кино чыккач, кинога билет алып барганым. Нишләптер уйладым, что әйбәт булыр дип, авыл бик авыр булды аңар. Шуннан соң бүтән Афганистан турында сөйләшергә дә куркадырым. Бу сугыш турында тарихчылар да, сәясәтчеләр дә төрле фикердә. Ни генә булмасын, 15 февраль хәрби бурычын үтәүчеләр көне булып кала. Сегодня памятная дата для всей Российской Федерации. Бүген бөтен ил һәм Татарстан өчен истәлекле вакыйга. Бу көнне җиңү паркына җыелуыбыз очраклы түгел, ул җиңүне тасвирлый. Җиңү паркында урнашкан мәңгелек уттан якынча 150 метр ераклыкта яңа аллея һәм һәйкәл барлыкка киләчәк. Күргәнебезчә, ул инде хәзер урнаштырылган, монда бар тик төзекләндерү һәм моторлау эшләре генә бара. Ачылыш тантанасы бу елның 9 маена билгеләнгән.
Әлеге һәйкәл проектын архитекторлар 3 ел ясаган. Монда һәр күренеш тирән мәгънәгә ия. Уртада 3 батыр, элемтәче, атучы егетләр һәм командирлары. Монда Татарстаннан Әфганга киткән батырларның исемнәре язылган гранит стелла куелачак. Без үзебезнең бурычны җаваплылык белән башкардык дигән язу да була. 9 майга кадәр моңарчы декабристлар урамында торган композицияда аллега урнаштырачаклар. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда республика арбитраж судының элекеге җитәкчесе, Россиянең һәм Татарстанның атказанган юристы Рашид Салаховны соңгы юлга озаттылар. Ул 79 яшендә вафат булды. Мәрхүм белән хушлашырга бүген президент Рөстәм Миннеханов, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Рашид Салахов 15 ел арбитраж судын җитәкли, республикада суд эшен үстерергә, бу өлкәдә белгечләр әзерләүгә зур өлеш керткән шәхес. Һәр эшне җиңел кул белән тотынып, хезмәт сөючәнлеге аркасында җиренә җиткерә торган җаваплы кеше диләр аның турында. Хушлашу мәрәсименнән безнең репортаж. Быел аңа 80 тулган булыр иде. Тик Рашид Салаховка юбилеена кадәр яшәргә язмаган. Илнең атказанган юристы, абруйлы җитәкчене соңгы юлга озатырга хезмәттәшләре, дуслары президент Рөстәм Миннеханов килде. Туганнарының кайгысын уртаклашып, мәрхүмгә карата ихтирамын җиткерде ул. Мы его очень уважали, конечно, Виктор Тепликшин. Рөстәм Миннеханов аның белән соңгы аралашуында искә алды. 17 декабрьдә туган көне белән котлап шалтыраткан булган. Кайф түгел, сөйләштек, сөйләштек. Мен күрешкән идем, как раз туган көндә аның белән. Как чувствовал, что последний раз. Нәрсәдер карыймы? Тем шалтыратыйм, хәлем белмим. Рашид Салахов 15 ел Татарстанның арбитраж судын җитәкли. Аңарчы Казанның Совет районы суд рәисе, соңрак югары суд җитәкчесе урынбасары була. Белеме, хезмәт сөючәнлеге, үз эшенә тугрылыгы республикада арбитраж суд эшен яңа дәрәҗәгә күтәрергә ярдәм итә. Үз янында югары квалификацияле юристлардан һөнәри осталыклы коллектив туплый ул. Рашид Исламович был энергичным и целеустремленным человеком. Умел глубоко погружаться в проблему, доходить до сути и принимать взвешенные, разумные, законные решения. Моны хезмәттәшләре дә дәлилли. Рашид Салахов хезмәтендә җаваплы булган, үз эшенең остасы, гадел кеше, ачык күңелле дип искә алдылар. Сумел создать тот микроклимат. Ул безнең коллективта җылы, рәхәт мөхит булдырды. Һәр судья эштә үзен уңайлы хис итте. Без кирәкле булып, гаилә булып яшәдек. Юридик эшләр буенча төрле мәсьәләләр килеп чыга һәм алда һәрвакыт тәҗрибәле киңәшчеләр кирәк була. Ул безнең укытучыбыз, ул безнең аксакалыбыз. Аның башлыгы, уйлары безнең татар халык турында булды. Бик аны кеше бик яратты. Рашид Салаховны туган ягы Апас районында җирләделәр. Радик Гыймаев, Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Соңгы тәүлектә Татарстанда коронавирустан тагын 6 кешенең гомере өзелгән. Алар 73, 74, 75, 81, 84 яшьлек ирләр һәм 85 яшьлек хатын-кыз. Шулай итеп, COVID-19дан үлүчеләрнең саны 303-кә җитте. Татарстанда узган тәүлектә бу вирусны 70 кеше йоктырган, Россия буенча андыйлар 14 мең кешедән артык. Казандагы зур сәүдә үзәкләренең берсендә дә коронавируска каршы прививка ясый башладылар. Ачылып 2 сәгать үтүгә дә биредә 20 кеше вакцина кадаткан. Исегезгә төшерәбез, вируска каршы препаратны 18 яшы тулганнарга ясыйлар, анда паспорт белән килү мөһим. Пункт эшли һәр көн 10-дан 8-гә хәтле. Без шул пунктта вакцинацияны Казанлыларга эшлибез. Беренче этап без эшлибез. Фәрит Мөхәммәтшин Кабат Татарстан Халыклары Ассамблеясы рәисе итеп сайланды. Бу хакта бүген оешманың совет утырышында билгеле булды. Халыклар дуслыгы йортында уздырылган конференциядә 20 еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясадылар. Ассамблея совет әгъзаларын билгеләделәр. Татарстанда бүген 70-тән артык милли мәдәни иҗтимагый оешма теркәлгән. Шул исәптән күп милләтле якшәмбе мәктәбе иммигрантлар өчен мәшгульлек һәм хокукый ярдәм республика агентлыгы да эшли. Ассамблея эшчәнлегенең төп юнәлешләренең берсе милли мәдәниятләрне саклау һәм үстерү. Татар теленә куллану өлкәләрен арттырырга, үз тарихыбызны белү өчен чара күрергә бүген Милли шураның чираттагы җыелышында җан исәп алдыннан башкарыласы эшләр турында да сөйләштеләр. 19 гыйнвардагы очрашуда төрле юнәлешләр буенча 7 эшче төркем оешкан иде. Аларның рәисләре үз тәкъдимнәрен дә җиткерде. Бөтен Россиягә сибелгән татарлар тарихыбызны белсен өчен һәр төбәктә яшәүче милләттәшләребез турында аерым китаплар чыгару кирәк ди комиссия вәкилләре. Фәннәр академиясендә бу эш башланган да инде. Бүген басылган китапларны
төрле төбәкләргә тарату зарулыгын да әйттеләр. Социаль челтәрләрдә дә татарлар турында язучы төркемнәр оештыру шарт. Тарихыбыз турында фактлар белән дәлилләнгән видеороликлар төшереп урнаштыру, татар авылларының сайтларын булдыру, татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә балаларны туган телгә өйрәтү өчен шәхси мәктәпләр ачу тәкъдимнәре дә яңгырады. Менә шул юнәлештәргә эшләргә кирәк. Чөнки мәктәп системасы булмаса, безнең киләчәгебез юк дигән сүз. Безнең башка төбәкләрдән, бигрәк тә татар теле әдәбияты юнәлешенә укырга килүчеләр саны ел саен кими бара. Бу барыбыз өчен дә уйландыра торган миңа калса фактлар, алар буенча безгә бергәләп уйланып тушырга һәм тиешле эшчәнлекне алып барырга кирәк. Һәрбер өлкәгә барып җитәргә мөмкинлек булды. Быел инде бәлки генә үзенчәлек керттек һәм менә быел инде без Челябе өлкәсендә, Пермь өлкәсендә һәм Омск өлкәләрендә без инде татар авылларына, татар районына барып җитә башладык. Кафтан да инде шушы өлкәләргә без авылларга хәтле барып йөрибез икән, кайтабыз икән. Менә бик матур килеп чыга. Шуңа күрә бу эшне дәвам итәчәкбез. Казанның көнчыгыш өлешендә яшәүчеләр генераль планнан мәктәп һәм балалар бакчалары юкка чыгуга ризасызлыгын белдергән. Мәгариф учреждениеләре ни өчен кыскартуга ләкә соң реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Мин яратам сезне кардәшләрне хөрмәт иткән кебек яратам дип җырлый иде Илһам Шакиров. Татарның моңлы сандугачына бүген 86 яшь тулган булыр иде. Бу минутларда аны Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә зур концерт белән искә алалар. Һәм тарихта беренче тапкыр бүген Илһам Шакиров исемендәге премия да тапшырыла. Әлеге тантанада хезмәттәшем Динә Хәсәметдинова эшли. Динә, яңа премияне кемнәр, нинди номинацияләрдә алачак? Хәерле кич, Фәнис. Әлеге минутларда концерт инде башланып китте. Әлеге минутларда сәхнәдә сез күрәсез, премияны тапшыру тантанасы бара. Быел комиссия махсус оештырылган комиссия 3 лауреатны сайлап алды. Алар арасында Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты Издә Галимова, Татарстанның атказанган артисты Филус Кахиров. Һәм инде менә хәзерге минутларда чираттагы премия тапшырылачак. Ул да булса җырчы Флюр Шакиров тапшырыла әлеге премия. Ул инде 3нче лауреат буларак. Әлеге Илһам Шакиров премиясе быел беренче тапкыр тапшырыла. Инде бу премияны тапшыручылар белән без шара башланыр алдыннан сөйләшеп алырга өлгердек. Әйдәгез әлеге фикерләрне тыңлабыз. Беләсезме, мин үземнең эшемне бик яратам. Мин аны сайлап алдым кичкенә чагында, кичкенә булган вакытта. Шуңа күрә миңа җырларга авыр түгел. Мин гел шатланам. Сәхнәдә чыгыш ясаганыма җырларга. Минем өчен беренчедән горурлык, аннан соң икенчедән җаваплылык та. Инде син Илһам Шакиров премиясенә лаек булгач, матур итеп җырларга дагын, матур итеп яшәргә дә тиеш. Бу премияның максаты әлбәттә инде татар җылын популярлаштыру, инде һәм инде милләтне саклап калу. Быел әлеге премия лауреатлары махсус комиссия сайлап алган булса, бәлки алдагы елларда халык фикерендә исәпкә алырга мөмкиннәр. Әлбәттә инде Илһам Шакировны искә алу концертында аның репертуарындагы җырлар яңгырыячак. Аларны Татарстанның атаклы башкаручылары җырлаячак һәм инде әлбәттә премия лауреатларының чыгышлары да көтелә. Фәнис, сез сиңа. Рәхмәт, Динә. Мәхәббәт төсләренә бизәлгән троллейбус Россия әлеме төсендәге йөрәк һәм гашыйклар 14 февраль Казанда шундый матур вакыйгаларга бай булды. Әйдәгез, бәйрәм мизгелләрен кабат күздән кичерик. Казан волонтерларынан менә шушындый йөрәкләр. Мы хотим вас поздравить. Вадим белән Александрның өйләнешкәннәрне әле эш атнагына бер-берсенә гашыйк икәнлекләре йөзләренә чыккан. Что-то большое, светлое. Мәхәббәт ул ниндидер зур, якты, уртак хис. Кемнәрне яратасыз? Ой, әниләрне, хатынны, балаларны, бөтенне яратабыз, кстати, шулай итеп. Ничек исеме? Лулу. Мин яратам сине, Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Горький Әмәт паркында исә үз-үзен яратучылар җыелды. Монда психология дәресләрен үткәрделәр. Үзеңне дә яратырга, шушы хисне башкаларга да өләшергә семинар шуңа өйрәтте. Хәер, мәхәббәт хисе бөтен Казанны тутырды. Троллейбуска да үтеп керде.
Билет урнына Валентинка. Бәйрәмчә бизәлгән троллейбус пассажирларына сюрприз әзерләгәннәр. Ә машинада узып баручылар элмә такталарда шушынды йөрәкләрне күзәтә алды. Иртәнге 6-дан Казан Кремль янында корны Россия әләме төсләренә буядылар. Яратам сине Россия дип аталган бу акциядә катнашучыларның иҗат җимешен ерактан ук күрергә мөмкин иде. Это отличный повод признаться. Шул рәвешле безнең сөйгәннәргә генә түгел, ватанга мәхәббәтебезне белдерәсебез килде. Бәйрәмне автомобиль яратучылар да бизәде. Алар Казан гаилә үзәге янына килеп, йөрәк рәвешендә тезелеп баса. Мин үземнең гаиләне бик каты яратам. Минем бер балам бар, ирем. Аларга үземнең мәхәббәтемне белдерәсем килә. Спасибо огромное. Иң ихлас теләкләр табибларга карата яңгырады. Ләлә чәчәкләрен медицина волонтерлары 7нче хастахана хезмәткәрләренә бүләк итте. Нәкъ менә алар бу катлаулы чорда беренче булып ярдәмгә килә. Пациентларда өмет уята. Ак халатлы фәрештәләр бу безнең өчен зур бәйрәм булды диләр. Без бик сөендек, бик шатландык. Бу безнең өчен бик мөһим. Хезмәт авыр. Без табибларны яратабыз. Аларга рәхмәт әйтәбез. Гашыйклар көне белән хирургия пациентларын да тәбрикләделәр. Мәхәббәт дәвалый бит. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар һәм иң мөһиме сәламәтлек телибез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга, кичектиреп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик февраль ахырына кадәр китереп бирү фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең 3 проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне көн чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн буе аяз һава көтелә. Салкын атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда һава шартлары үзгәрә. Явым-төшемнәр кими, кайбер районнарда көн кояшлы булачак. Төнге сәгатьләрдә томан көтелә. Ә иртән аязганда урыны белән 28 градуска кадәр суык. Төньяк көнчыгышта көндез температура 20 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзелә, Мензелеста иртән болытлы, ә көндез аяз булачак. Алда көннәрдә тагын да суыта дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта таң атканчы гына болытлы була да, аннары көн буе кояшлы һава көтелә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә явым-төшемнәр көтелми, җил көн чыгыштан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн кояшлы булачак, температура 20 градус. Иң матур кояш күңелдәгесе ди халык мәкалләрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Варикоздан бөтенләйгә авыртусыз, тиз арада котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикозы-нет лазер хирургиясе клиникасына мөрәҗәгать итә аласыз. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. В клинике варикоза нет на Достоевского акция. Скидка на лазерное лечение до 20%. 212 20 40. Казанда аяз һава көтелә. 19 градуска кадәр суык. Көн чыгыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 76%. Җирнең магнит каратыныч. Бүгенгә менә шулар. Хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Исән-имин булыгыз.